Qozanda Hüner 11-ші бүтін Россия яш режиссуры фестивалі түгәлләнді. 2019 елда Галиаскар Камал театры инициативасы белән уздырылган фестиваль быел Габдулла Кариев театрына күчте. Быелгы программада 11 шәһәрдән 25 спектакль катнашты. Яш режиссерлар эше тамашачыга ничек тәэсир итү хакында сәнгать фәннәре докторы Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Рауза Солтанова белән әңгәмә кырырбыз. Рауза ханым, исәнмесез? Хәерле. Сез бит инде бик нечкә зауыклы кеше, шуңа күрә әлеге спектакльләрне һичшиксез карагансыздыр, ничегрәк бәялисез шул хакта? Biz indi сәнгать белгечләре, тәнкыйтьчеләр катнаша. Бу һөнәр фестивале үзе зур проект, ул иҗади лаборатория форматын алды күптәннән инде. 10 ел эшләү нәтиҗәсендә Галиаскар Камал театры тырышлыгы белән бүгенге көндә яңа этапка чыгу дип уйлыйм мин. Чөнки яшь театрга, яшь тамашачы театрга, Габдулла Кариев исемендәге театрга эстафетаның тапшырылуы ул үзенә күрә шулай ук зур бер вакыйга дип уйлыйм. Чөнки яшьләр театры ул үзенчә фикерли бүгенге көндә, аның үзенең форматы бар. Чөнки яшьләрне аңлау өчен яшь актерлар белән эшләү бик мөһим, яшь режиссерлар белән, яшь белгечләр белән һәм гомумән һөнәр фестивале ул безнең яшь кадрларны тәрбияләү максатыннан оештырылган. Бу безнең әле күптән түгел генә безнең сәнгать дөньясы бик кайный, бик логик рәвештә ул күчте шундый зур Россия күләмендәге фестивальгә. Әле Казан театр училищесында да алдан гына булып үтте шундый ук фестиваль. Алар излекле рәвештә бара, уйланылган һәм инде аның киләчәге бик зур. Яшь режиссерлар нинди темаларга игътибарларын юнәлткәннәр? Безне яшь режиссерлар килүе генә түгел, яшь авторлар килүдән башлыйк. Безнең инде бик күп лабораториялар үтә. Ул драматургларны әзерләү буенча да, режиссерларга багышланган, актерларның осталыгын чарлауга гына багышланган фестивальләр, гомумән лабораториялар булды. Менә аларның җимеше дип әйтергә кирәк. Безнең бу фестивальдә күпчелек яшь авторларның да, яңа инсценировкалар да булды. Ул бик уңай күренеш һәм курыкмыйча безнең зур театрларыбыз менә яшь драматургларның хезмәт җимешләрен сәхнәгә менгерделәр. Аны һәм бик үзенчәлекле итеп яшьләр куйды, яшь режиссер, яшь рәссамнар куйды. Минем өчен бик куанычлы хәл. Әле буңа кадәр безнең театрларыбызда яшь рәссамнар булганы юк иде. Безнең Фешн исемендәге Казан художественный училищесында Галиаскар Камал театрының баш рәссамы Сергей Геннадьевич Скоморохов менә быел курс чыгара. Яшь сценографлар менә 2 спектакльне алар бизәделәр. Билгеле проблемалар юк түгел. Менә яшь авторлар, яшь режиссерлар дидегез, кайсы спектакльләрне карау сезгә аеруча шундый эстетик ләззәт бирде? Мин бик чагыштырып әйтмәс идем. Һәрбер спектакль, һәрбер театрның үз тарихы бар. Һәм шуңа күрә безнең күргән һәрбер спектакльнең, һәрбер тамашаның үзенең аның тарихы бар. Ул излекле рәвештә, логик рәвештә килеп чыккан. Очраклы бер спектакль дә юк иде. Анысы бик мөһим. Инде алар дәрәҗәләре төрледән төрле билгеле. Яшьләр кыю алымнар кулланалар. Алар яңа темалар ачылдан курыкмыйлар. Авыр темалар, уңайсыз темалар булырга мөмкин. Гомумән безнең әле театрларда ачылмаган яңа фикерләр. Иң беренче әйтер идем, яшьләр инде курыкмыйча безнең бүгенге мөхитебез турында сөйли. Безнең реаль тормышыбыз турында сөйли. Шуңа күрә дә кайбер спектакльләрдә алар инде ашыгалар яшьләрчә. Бөтенесен дә әйтеп бетерергә телиләр бер спектакльдә. Плакат рәвешендә дә килеп чыгарга мөмкин. Әмма аларның шушы безнең проблемаларны, һәммәбезне дә халыкны борчый торган проблемаларның спектакльгә килеп керүе бик мөһим. Яшь гаилә проблемасы да монда бар. Гомумән тәрбия проблемалары да бар. Политика, аларны халыкны борчыган һәммә сорау да аларны борчый. Билгеле, монда җавапсыз да калырга мөмкин. Монда иң мөһиме миңа шул булды, спектакльләр иллюстрация түгел.
вакыйгаларны алар үзләрен чаңлаганча сорау куеп, тамашачыны уңайсыз кайчакта ситуацияга да, уңайсыз позицияга да куеп, аның башын әйләндереп, проблемалар куялар. Чөнки монда яңа алымнар кулланыла, пространствода актерлар белән үзләре, әле тамашачылар хәзер инде өйрәнеп киләләр. Тамашачы белән актер бер пространствода утыра. Аңа агрессив рәвештә йогынты ясарга да тырышалар. Ул да шулай ук аны активлаштыру максатыннан эшләнә. Комфорт дибез инде, менә комфортны аның яшәешеннән чыгарып җибәрә, уйланырга мәҗбүр итә. Иң мөһиме миңа калса шул. Сорауларны турыдан туры җавап бирми, сорауларга җавап бирми. Тамашачыга кайчакта инде яшьләр билгеле аңларны аңласыннар өчен турыдан туры әйткән моментларда булып ала. Яңа алымнар куллануда шулай ук бик кызыклы. Монда инде әйтер идем, рәсем сәнгате дә яңа анда булган инде безнең хеппинг дибез, перформанс дибез, акционизм дибез. Алар шулай ук чагылыш таба. Безнең масса күләм чаралар циркта, клоунада, башка бөтен сәнгать менән инде төрләре бар, һәммәсе дә урын ала монда. Телевизорда телефильмнар алымнары да бар, реклама алымнары да кулланырга мөмкин. Тамашачыны җәлеп итү өчен төрле алымнар кулланыла. Кайчакта алар өстенлеккә алып китә, чөнки театрда актерлар кайчакта әзер түгел. Режиссер рәссам белән мәсәлән шундый таләп куя, формасы үзгәргәч, аның актерларның яшәү рәвеше дә үзгәргә тиеш. Я куркып калалар, я театр мөмкинлек бирми режиссерларга. Шуңа күрә дә безнең менә бу һөнәр фестивалендә белем бирү программасы да булды. Яшь режиссерларга, актерларга башка төбәкләрдә булган, Россия күләмендә булган тәҗрибә белән уртаклаштылар. Безнең инде театр танылган театр белгече Нияз Игламов Алтын маска тәҗрибәсе турында сөйләде. Яшь режиссерларның репертуар театрында үзләрен ничек хис итәләр, шул турда сөйләде. Владислава Куприна, Анна Степанова шулай ук борынгы элеккеге безнең театрлар һәм бүгенге көн театрларында яшьләрнең үзләрен ничек хис итүе турында шулай ук тәфсилләп сөйләде, сорауларга җаваплар бирделәр. Кама Гинкас шулай ук үзенең тәҗрибәсе белән уртаклашты. Үзебезнең татар спектакльләреннән кайсысын аерып әйтер идегез? Андыйлар юк түгелдер. Билгеле, бик күп спектакльләр бар. Бүгенге көндә инде жанрлар, драма, комедия, трагикомедия, алар һәммәсе дә чагылыш таба, әмма бу иерархиядан китүдә бар яңа жанрлар барлыкка килде. Ул театр, мәсәлән, манифест, Иран конференциясе буа спектакле, яки экология проблемаларына багышлаган икодрама, шул фәнни тикшеренү дигән жанр спектакле. Һәм шул фәнни тикшеренү, ул кырыс фәнни тикшеренү, шулай бит кызык булмаган, тыелган спектакль уйлап карасаң, фәнни тикшеренү. Әмма шушы фәнни тикшерүләр аша безнең Угол иҗат лабораториясе безнең кешелек дөньясына, безнең проблемалар турында сөйли, бик кызык менә бу алымнар кулланыла. Һәм инде безнең татар театры өчен яңа булган әйбер ул перформанслар дип әйтер идем. Бик зур утлар белән дә түгел, әллә инде эффектлар да кулланмыйча, сүз аша. Йылдыз Миннуллинаның Түкән җирендә ут яна дигән шигъри юллары, Нурбәк Батулла һәм көрәшченең безнең татар милли көрәше аркылы үзебезнең асылыбыз турында һәм инде безнең бүгенге көндә нинди халәттә булуыбыз турында шундый сораулар куйган бик зур тәэсир ясады. Түкәннең авторларын биргә чакырып бер сөйләшү уздырган иде. Димәк, сезгә әлеге спектакль ошады һәм без бик шат. Билгеле, бу спектакльләрнең перспективасы бик зур дип әйтер идем мин. Карагөз театры белән танышсыз. Таныш? Таныш. Тагын бер кат хәзер хәтердә әлеге спектакльне яңартыр өчен сезгә дә тәкъдим итәбез, тамашачыларыбызга да. Бездә кунакта сәнгать фәннәре докторы Рауза Султанова булды. Тапшыруыбызны дәвам итәбез.